Ucuna sala күрсәк. Сәнгать, гомумән сәнгать, икенче бер чынбарлыкны тудыру. А театр? Театр шул ук әйбер. Ләкин татар халкы өчен театр ул сәнгать кенә түгел. Ул ментальностьнең бер өлеше. Бер татар әйткән, театр бетсә, халык та бетә. Ләкин кайсы салданрак, анысы мөһим түгел. Без травматология институты каршында торабыз. Кемдер инде бу гап-гади бина дип әйтә ала. Андый биналар безнең шәһәрдә күп. Юк шул. 100 ел элек, әтегәрәк әйткәндә, 1906 елның 22 декабрендә бу бинада ул вакытта яңа клуб дип аталган беренче татар спектакле куела. Менә зал. Бирдә беренче спектакль уйнала. Кызганычка каршы, ул вакыттагы вакыйганың бернинди фоторәсемнәре дә, хроника күренешләре дә сакланмаган. Безгә ул вакыйганы ничек булганын бары тик күз алларга гына кала. Бу яшьләр профессиональ актерлар булмаганнар. Ләкин аларда таш вакларлык һәм тау күчерерлек көч булган. Театр барлыкка килгәч, татар җәмгыяте нинди хисләр кичергән дип сорыйласыз. Сыклану. Бары тик сыклану. Бу күптән көтеп алынган вакыйга. Без караңгы карашлы милләт түгел. Ни өчен безне урам себерүче, ат караучы, кибетче халык дип саныйлар. Без талантлы һәм иҗади халык. Безнең театрыбыз бар. Һәрбер халыкта профессионал театрның туу тарихы бар. Әйтик, кайбер халыкларда ул, Европа халыкларында ул бәйләнгән король театрлары. Ягъни, мәсәлән, югары катлау аристократия тудырган театр. Әйтик, Руста ул император театрлары. Алар беренче буларак Петербургта барлыкка киләләр. Ә инде татарда театр ул әгәр инде шул заман теле белән әйткәндә түбән катлаудан, түбәннән күтәрелгән. Ул халык үзе тудырган театр. Һәм ул бер дә очраклы түгел. Чөнки минем инде әйткәнем бар, ике татар очрашса, ул театр уйный башлый. Курыкма, син кайсы төбәктә? Килесен биреп тора. Бир инде. Күп түгел инде, юк инде бөтенләй. 150 ел. Хәзер биш вакыт. Театр безнең рухыбызга туры килә. Без җырларга яратабыз. Без биергә яратабыз. Без әллә ниләрдән төрле күренешләр ясый алабыз. Безнең сабан туйларыбызны гына алып карагыз.
Ул да үз чиратында театр. Һәм гомумән безнең тормышыбыз, яшәешебез ул да үз чиратында театр түгелмени? Бер гасыр бик кичкенә сан кебек. Әгәр дә безнең тарихыбызда казынып карасак, бәлки театрның беренче эзләрен без төрле язмалардан эзләп табарбыз. 1510 елда Сибир ханы Шайбани Мөхәммәд Әмин ханга 3000 кеше җибәрә. Бу артистларның гаиләсе. Артистлар җибәрә. Анда музыкантлар, биючеләр, җырчылар, дутарда уйнаучылар, думбрада уйнаучылар, кубызда, курайда уйнаучылар булган. Һәм шушы оркестрның җитәкчесе Гөләм Шади, аның исеме тарихта калган. Менә шулай алган очракта безнең театрыбыз хан сараендагы театр. Шулай да 19-нчы гасыр ахыры, 20-нчы гасыр башы елларына кире әйләнеп кайтыйк. Яңа клубта куелган данлыклы спектакльгә кадәр үк театр татар җәмгыятендә булу хакында без яхшы беләбез. Инде тамашачы да, сәхнә дә ул заманда ук була. Без Ульянов урамында. Бу урын беренче тау дип аталган. Менә шушы урында Габитовлар йорты тора иде. Менә монда үзешчән спектакльләр уйналган. Алар барысы да шимбә көннәрендә уйналганга күрә, монда катнашучылар җыелган яшьләрне шимбәчеләр дип атаганнар. Ялынап сорыйм, мине бәхетле итегез. Соң инде хәзер минем күз алдымда алтыннар, ялтырый бриллиантлар. Шимбәчеләр арасында татар җәмәгатьчелегенең иң танылган һәм иң белемле яшьләрен очратырга була иде. Ни өчен бездә театр була алмый дип сорыйлар иде, һәм шул ук вакытта бездә театр булырга тиеш дип җавап та бирәләр иде. Яратам бит, мин сезне яратам. Алдыйсыз, мин мәхәббәт эзләдем, мәхәббәт таба алмадым. Миңа уенчык итеп карадылар һәм карыйлар. Салкын бит була яшәү, салкын. Мин гаепле түгел, мин мәхәббәт эзләдем, таба алмадым. Аны эзләп торасы да юк, юк. Мәхәббәт таба алмадым, инде алтын эзли башлыйм. Китегез, мин сезнеке була алмыйм. Көннәргә туры килмәсен. Сез минеке булырга тиеш. Кемгә генә булсам да, сезгә булмам. Булмыйсызмы? Бер вакытта да. Алайса бер кемгә дә булма. Рәхмәт сезгә. Ул вакытта мөселманнар җәмәгатьчелеге ничек кабул иткән соң театрны? Ортодоксаль караштагы мөселманнар театрның барлыкка килүенә әлбәттә каршы чыгалар. Без Мөхәммәдия мәдрәсәсе янында торабыз. Заманында бу мәдрәсә иң прогрессив мөселман уку йортларыннан санала иде. Шунысы да билгеле, шәкертләр, ягъни мәдрәсә укучылары биредә спектакльләр куйганнар. Билгеле, ислам дине кешенең сурәтен кабул итми. Ә театрга мөнәсәбәте ничек икән аның? Бу чын барлыкның копиясын ясау, ләкин бу рәсем сәнгате түгел. Коръәндә театр турында берни дә әйтелмәгән. Татар шәкертләренең театры мөселман тормышының феномены. Билгеле, башка мөселман халыкларында мондый охшаш театрлар булмаган. Шәкертләр спектакльләргә зур әзерлек белән хәзерләнгәннәр. Аларның битлекләр ясаганнары да билгеле. Актер кайгыра төннәрен йокламыйча үзенең ролен өйрәнә.
Мөхәммәдия мәдрәсәсе ректоры Галимҗан Баруди була. Ул үз заманының укымышлы кешесе, философы, җәмәгатьчелек хезмәткәре. Үзенең карамагында торучыларның спектакльләре турында белгәнме ул? Әлбәттә белгән. Татар халкына театрның ни дәрәҗәдә кирәклеген дә бик яхшы аңлаган ул. Әйтәләр инде кайбер вакытта ислам ул име сәнгатьне тыйган, җырларга, уйнарга рөхсәт итмәгән дигән сөйләүләр бар. Юк бит, бу бит дөрес түгел. Без Шиһаб Мәрҗәнинең мәкаләләреннән, хезмәтләреннән беләбез, ислам андый тыю кертмәгән. Бу бит соңыннан теге кертелгән кайбер дин әһелләренең керткән әйберләре генә. Исламда бит андый сүзләр язылмаган. Бәлки хәдисләрдә бардыр, ансыда бит хәдисләр Коръән түгел. Гомум ислам түгел. Шуңа күрә мин менә мондай җавап бирәм. Азан әйтә ул театр түгелмени, ул сәнгать түгелмени. Нинди матур ахаң белән ул Мисыр мәкаме, Истанбул мәкаме, Казан мәкаме белән мөәзиннәр азан әйтәләр. Бер генә консерваториядә дә андый ир кешенең фальцетка менәрлек дәрәҗәсен өйрәткәннәре юк әле. Бу театр түгелмени? Шунысы да билгеле, бик күп танылган татар актерлары элек мәдрәсә шәкертләре булган. Инде ниһаять профессиональ театр барлыкка килә. Беренче татар театр труппасын актер Ильяс Кудашев-Ашказарский җитәкли. Аннары соң профессиональ театрга Абдулла Кариев һәм Сахиб Җамал Гыйззатуллина Волжский килеп кушыла. Бераздан алар Сәйяр һәм Нур легендар актерлар труппаларын җитәклиләр. Ул вакытта профессиональ актерның тормышы нинди булган? Аларның үз тормышлары булмаган. Ачлы-туклы яшәгәннәр. Гел юлда бурычлардан башлары чыкмаган. Татар артистын булдыру өчен кирәкле шартлар дигән бер мәкаләдә булай дип язалар. Кесәләрдә һәр вакыт җил уйнарга тиеш. Шын татарлар артистны хулиган дип аташаклар. Шуңа күнегергә кирәк. Артистка еш була торган 3 тәүлек постларны уздыра белергә һәм гыйнвар суыкларында җәйге пальтода йөрергә өйрәнергә туры киләчәк. Кыскасы, актер булыр өчен әкияти Сәйфелмөлек кебек алга килеп баскан төрле авырлыкларны да җиңеп чыгарга. Ут, су, шүллек океаннарын, төтен буранын. Бу кешеләрдә таш вакларлык һәм тау күчерерлек көч була. Алар чыннан да бу авырлыклардан чыга алачаклар. Татар театры тарихы ул чын күңелдән хезмәт итү тарихы. 1924 елны экспериментлар булган вакытта Кәрим Тинчуринның «Сүнгән йылдызлар» дип исемләнгән пьесасы куела. Спектакль ахырында геройларның берсе үзенә үзе кул сала. Шул рольне башкаручы актерлар Кәрим Тинчурин һәм Хаким Сәлимҗанов чынлап торып сәхнәдә асылыналар. Шаршау ябылу белән актерны тиз генә баудан тартып чыгаралар.
Кай вакытта хәтта үлми калган дәрәҗәдә булган була бу актер дип сөйлиләр. Утызынчы еллар. Ул елларны татар театры сәнгате зур югалтулар кичерә. Күп кенә драматургларыбызны, режиссерларыбызны юк итәләр. Ләкин татар театры сакланып кала. Чөнки театрны бары тик халык белән бергә юкка чыгарып була. Галия Бану җитез кызыл, бәлки үзе дә әйткән. Мөхәммәд Мәһдиевнең бер хикәясе бар. Бер авылда театр уйныйлар, Галия Бануны. Галия Бануны уйнаган вакытта кинәт кенә ут сүнә. Ут сүнә дә авыл халкы үзләреннән төрле лампалар китереп, аны яктыртып, тагын шушы уйнауны дәвам итәләр. Кызыклы бер деталь бар анда. Бөтен кеше залдагы кеше Галия Бануны яттан беләләр. Әгәр дә артистлыгында сәхнәдә сүзне онытса, бөтен зал белән моңарга әйтеп торалар сүзен. Бөтен кешенең бергә катнашуы, ул инде аның теге айрым бер аларга ят бер сәнгать түгел, үзенең җанында яткан әйберләр. Бирделәр. Башымда шадлар, рәхмәт төшкәләр. Менә хәзер мин Хәлилнеке. Утырдыңмы, Исмәгыйль? Менә шулай була ул. Шулай итеп, без башта нәрсәдән башладык, шуңа яңадан кире әйләнеп кайтабыз. Театр бары тик халык белән бергә генә юкка чыга. Димәк, бу бер кайчан да чынга ашмаячак. Башладык.